Хәерле көн, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, караучыларыбыз. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунак бар. Инде ул бик күпләребезнең яраткан җырчысы. Ул үзен Татарстанның ат казанмаган артисты да дип атап, бөтен татар дөньясына концерт куеп йөрүче һәм татар халкы аны зурлап, хөрмәтләп, яратып каршы ала торган җырчыбыз, бүгенге көндә иң популяр җырчыларның берсе Илсия Бәдретдинова. Хәерле көн, Илсия. Исәнмесез. Без синең белән очрашуыбыз шушы дөньяның кайнаган чорына туры килде. Кайнаган дип әйтү дә дөрес булмастыр, бәлки бөтенләй башка мәгънәдә дип аңларга кирәк. Гомумән, асты өскә килгән вакыт дип аңласак дөресрәк булыр. Мин дә шулай диргә. Менә сизеләме менә шулай? Сизелде нык. Ул бит әле безгә генә түгел, мәсәлән, кайбер вакытта әйтәләр, менә шәхсән артистларга гына кагылган нәрсә түгел бу. Бу гомумән концертларга кагыла торган, монда администраторлар, директорлар, шул ук безнең белән эшли торган типографияләр, визажистлар, костюмерлар, аранжировщиклар, башкасы, клипмейкерлар, бик күп кешегә кагылды, сәхнәне Чылбыр бара. Чылбыр бара. Ул инде әйтәләр, но теге татарда бер матур гына сүз бар, соңгы вакытта бер дә шатлык юк, ярар күршенең сыеры үлде әле дип. Ярар башкаларга да кагылган бит инде, безгә генә түгел дибез дә, Елмаеп йөрибез. Ну, башка чара юк бит инде, нишләтәсез? Шулай. Син, Илсөя, маскада тыңлап карадың бит инде, маска тегеп тә тараттың, шулай бит? Авылдашларга 300 маска тегеп бирдем, әйе. Ничек кабул иттеләр? Рәхмәтләр әйтеп кабул иттеләр. Бик матур. Хәерле матур кичләр барыгызга да. Апа бүген нишли? Апа бүген маска тегә. Бер 100 штук. Илебезгә килгән шушы бик үк җиңел булмаган четерекле ситуациядән матур гына исән-сау чыгарга насыйп булсын иде инде. Әгәр дә минем бәләкәй генә өлешем тия ала икән, мин бик шат булырмын. Саулыкта, сәламәтлектә очрашырга насыйп булсын иде. Өйдә утырабыз! Өйдә утырабыз! Беләсеңме, соңгы вакытта синең репертуар, менә синең репертуарың да, синең иҗат та асты өскә килде бит. Син элек башка типтагы җырлар җырлыйдыр идең. Хәзер башка юнәлештәге җырлар. Шулай бит, менә синең Ачы тау дигән җырны яңадан җан кертеп, яңартып, без аны менә кызлар, дуслар белән җыелабыз да, ул безнең кызлар гимн дип кабул итәбез без аны. Менә безнең яшьтәгеләр өчен гимн дип, менә Ләйсән Садретдинова, Гөлнара Сабирова, менә шулай бергә җыйнаулашабыз да без. Шушы гимнны җырлыйбыз. Безгә бик ошый торган җыр, без сине кушып куябыз да, сиңа кушылып җырлыйбыз. Шундый күңелле моны ишетү. Чын-чынлап әйтәм. Ачы тауда каршы алдым, сызылып таңнар атканын. Күңел елый, өзелә үзәк, талмасын канатларың. Күңел елый, өзелә үзәк, талмасын канатларың. Көмеш чишмә чылтырыйдыр, Чакма таш асларында. Бер йотым су җитәр иде, Сагынган чакларымда. Бер йотым су җитәр иде сагынган чакларымда. Менә авылың, авылыңның табигате, андагы кешеләр. Менә син Инстаграм битендә шундый матур итеп алып барасың. Тел байлыгың бик бай синең, бик матур синең. Менә авылдашларың, авыл халкы, авылыңның табигате турында сөйләп кит әле. Искиткеч матур минем авылның табигате. Безнең якларда булганыгыз бардыр? Әлбәттә. Бездәге таулар, теге кайбер вакытта сөйлиләр дә, менә безнең авылның таулары дип фотографияләрдән күрсәтәләр дә, миңа кызык булып китә, әйтәм, шушы да булдымы инде тау? Менә бездә ул таулар. Һәрбер кешегә үзенең туган ягы, үзенең туган ну, авылдашлары барыбер кадерлейме? Менә минеке бөтенесеннән дә матуррак бит. Матуррак. Миндә адым саен чишмә. Безнең авылда бик биек таулар. Ул тау башында иксез-чиксез урманнар башлана. Бездә елгалар, бездә Шушма, инеш, башкалар баш... Бик матур бездә табигать. Искиткеч. Юкка гына аның табигате һәм һавасы да шифалыдыр, юкка гына анда санаторий эшләп куймаганнар да, шулай бит? Санаторий бездә, Керкәле таулары биек җыры, ул безнең район җыры. Минем әнинең, мәрхүм әнинең туган авылы ул Керкәле. Шөгер көйләре, башкасы, алар бөтенесе безнең авылдан чыккан җырлар. Тел байлыгын, сүз байлыгының шундый байлыгы менә кемнән тора? Әтиеңнәнме, әниеңнәнме? Авылы белән. Теге башкалардан аерыламдыр дип уйламыйм. Миңа ул менә шулай булырга тиеш кебек. Безнең авылда бөтенесе дә шундый. Әйе. Берсен алып, берсен куя торган түгел. Мин әйтеп үткәнемчә, Инстаграм битен һәрвакыт карап барам синең. Син хәтта авыл кешесенең сөйләмен һәм аның әйтә алмаган хәрефен, әйтә алмаган сүзләрен дә искә алып матур итеп җиткерәсең менә. Үзенчәлекле итеп җиткерәсең. Яратып карарга гына кирәк. Андый үзенчәлек адым саен. Артист кеше ул сәхнәдә бит инде. Менә син сәхнәдән тамашачыга карыйсың, тамашачы сиңа сәхнәгә карый залдан. Менә ике арада бәйләнеш таба алмаган җирләр бармы? Буламы менә шундый концертлар? Беренчедән, мин концертларыма бер вакытта да халыкны куып китергәнем юк. Алар үз теләкләре белән киләләр. Димәк, алар инде әзерләнеп, кем концертына килгәннәрен аңлап, үз теләкләре белән киләләр. Бу бөтенләй бүтән төрле әйбер. Чөнки хәзер концертларның төрлеләре бар. Куып китергән тамашачылары бар, башкалары бар. Алар мине белеп, холкымның керделе-чыкталы икәнен аңлап киләләр һәм алай менә уртак тел таба алмаган концертның булганы юк. Әгәр дә запискалар биреп торалар, укый торам, әгәр дә нәрсәдер ошамый икән, ачыктан-ачык әйтәм, мин әйтәм, күңелегезгә ошамый икән, килеп теге начар концерт дип утырасыз икән, азапланма әле, мин әйтәм, э, бирим әле акчаңны, кайтып кит әле син. Кайтып кит, мин әйтәм, азаплап, үзегезне чикләп азаплап кына утырмагыз минем концертта. Килгән, килгән, бөтен дөньяны онытып, менә җәелеп китеп утырырга кирәк. Булмаса, булмаса. Ял итеп кайтырга кирәк. Түгел, әйе. Инде мин әйтәм, эшләрегезне икенче чиратка күчергәнсез, акчагызны туздырдыгыз инде барыбер. Хәзер мин әйтәм, барыбер юынып чыктыгыз инде концертка киләм дип. Матур күлмәгегезне килдегез, мин әйтәм, күпме бензин әрәм итеп килеп утырдыгыз. Всё, мин әйтәм, инде күп эшегез эшләнгән бит, хәзер только ял итәсе генә кала. Мин әйтәм, утырып кына торыгыз матур гына. Уртак тел тапмаган вакытлар юк. Мин синең концертыңны беренче тапкыр карадым. Моннан ун ай элек түгелдер инде Ижевскида. Ун еллар бар микән? Бардыр. Син вакытта башка стильдә җырлый торган вакытны әле. Менә ул вакытларны сагынасыңмы, Илсөяр? Олыгаям бит, Гөлназ. Мин бит инде һаман саен монда теге зур сапогилар киеп, ниндидер рок җырлар җырлап, һаман саен теге сәясәт турында җырлап, алай булмый. Ул бит менә бер вакыт кына килешә торган. Мин инде хәзер 40 яшькә бара торган хатын. Үзгәрәсеңдер инде. Минем күңел халәте үзгәрә, тормышка караш үзгәрә, фикерләү рәвешем үзгәрә. Шуның белән беррәттән җырлар да үзгәрә. Минем хәзер менә шулай тыныч кына иттереп, рәхәт кенә итеп, улым белән чөкердәшеп әкрен генә яши, яшисе килә торган, үз җаемны җайлап кына яшисе килә торган вакытка күчтем мин. Теге эчтәге шайтан чыгып-чыгып ала, котырып-котырып. Кулдан килгәнчә бастырып торам. Миңа калса, менә минем белән бик күп тамашачылар да килешерләр дип уйлыйм. Менә бүгенге иҗатың синең рәхәтрәк, тыңларга рәхәтрәк, карарга рәхәтрәк. Бүгенге Илсия матурырак, ничектер аның җырлары да күңелгә якынрак сымак тоела миңа тамашачы буларак әйтәм мин моны менә. 17 ел элек мин иң беренче тапкыр сәхнәгә адым басканда, Илфак чыгарды бит инде име, һәм Илфакның үзенең карашы иде тормышка. Мин ул вакыттагы кайбер җырларны тыңлыйм да хәзер, абау, мин әйтәм, шушыны чыгып җырларга кирәк булган бит ә тамашачы алдына. Ул вакытта миңа Гөлназ 20 яшь ие. Бәлки, әйе, 20 яшь. Бәлки, күпмедер аңлаган әйберләремне төптән аңлап та бетермичә җырлаганмындыр. Ансы да булырга ихтимал. Ләкин миңа ул вакытта шулай булырга тиеш кебек иде. Менә ул вакытта мин шулай уйлаганмын. Хәзер мин башкача уйлыйм. Үземнең күңелгә ятмаган җырны тамашачыга чыгып җырлый алмыйм һәм үзем килешмәгән фикерне дә җиткерә алмыйм. Шундый бер начар гадәт бар, менә миллионлаган акчалар түлим, әйт шушы сүзне, дисәләр дә, әгәр дә ул минем фикерем белән тәңгәл килми икән, мин аны әйтә алмыйм. Шуның өчен бу менә хәзерге үзгәреш сәхнәдә бу минем күңел халәтем. Миңа шулай рәхәт. Әкрен генә мин шунда келтер-келтер үземнекен эшләп йөрим, беркемгә тотынмыйм мин. Тормыш кайный, малай. Әләнәстәләр булып бетә шунда. Берсе өстеннән берсе басып бу әйберне алган. Ярар, дим дә мин, яр. Менә рәхәт миңа шулай. Үз рәхәтеңә яшисең. Әйе. Рәхәт. Менә хәзер Нариманның да үсмер чагы узып бара бит инде хәзер. 17 тула безгә, әйе, бер айдан. Әйе, инде үсмер чагы узып бара, бу хәй егет була бит инде бу хәзер, әй бит. Менә уртак телгә килмәгән вакыт буламы, берегезне берегез аңламаган вакыт? Ике ел, соңгы ике ел бик авыр булды. Яшермим, мин аның үзенә дә әйтәм. Менә бу ниндидер күчү вакыты булды, күрәсең. Күчү чоры. Абау, холык күрсәтеп теңкәләремә тиде бит. Но мин үземчә кабул итәм инде аны. Әз генә теге әни буларак, әз генә акыллырак бул, сабыррак бул, түзем бул дия-дия бик холык күрсәтеп алды. Ул теге дуракланып, нәрсәдер тилереп, андый әйбер түгел. Менә бөтен әйберне катгый иттереп кабул итә торган. Иртән тора, Кердән үтеп китә, улым, мин әйтәм, хәерле иртә. Хәерле иртә шуннан. Ничек инде әйтәм шуннан, мин сиңа хәерле иртә. Хәерле иртә. Әни, хәерле иртә дип әйтергә кирәк. Мин шулай дип әйткәннән берәр нәрсә үзгәрәме? Үзгәрә, мин әйтәм, минем кәефем күтәрелә. Хәерле иртә, әни, менә. Юри көлгән кебек. Так, мин әйтәм. Ачудан китә түгел, Илсөя. Менә шулай. Этләшеп йөри торган. Кирәкме, кирәкми бит теге үзенең фикере менә болай булырга тиеш, болай. Бу менә ниндидер үсмер максимализмы бара торган. Мин аны үземчә кабул иттем. Ул бит әле нәрсә дисәң дә ике иҗат кешесенең баласы. Нәкъ шуны әйтергә телим мин дә. Анда холык. Әле нинди холыклы иҗатчыларны. Әле нинди холык. Бу Илфакның яңартылган версиясе, минем ул хакта әйткәнем бар. Һәм ул ике тапкыр үзсүзлерәк. Менә бу чорны әкрен генә үтеп китеп барабыз. Хәзер бик рәхәт. Бик рәхәт. Ул минем белән дус кебек аралаша. Әйе, яшь арагыз әллә ни күп түгел бит. Әйе. Кызык кына иттереп, мин анарга, менә мин аны бала-чага дип уйлап йөрим, ул миңа шундый әйберләр әйтеп куя. Абам әйтәм, бу үскән икән бит бу. Әйе. Кызык. Миңа аның белән кызык, күңелле. Беләсеңме, шундый бер әйберне гадәткә керттек. Без аны берничә еллар элек. Мин инде беренче чиратта әтисе мәрхүм булганнан соң әзрәк кәефен күтәрергә дип, шулай картаны алып утырабыз да, бер җиргә менә уйланмыйча да, кая барасың килә дип төртәбез дә, бер буш вакыт табабыз да, шунда чыгып китәбез машинага утырып. Бу Татарстан эчеме, Россия? Юк. Петербург булсын, Мәскәү булсын, Оренбург булсын, менә шул ук Ижевск булсын, төрле шәһәрләргә. Барабыз, беркем янына бармыйбыз, болай гына барабыз. Утырып чыгып китәбез. Әз генә арып китсәк, туктыйбыз, берәр кая кунакханәдә кунабыз, тагын китәбез. Үз рәхәтегезгә. Үз рәхәтебезгә. Тегендә барабыз, берәр кунакханәгә урнашабыз, чыгып китәбез, кичтән кроссовкиларны киеп, ниндидер матур урыннарын карыйбыз, шәһәр шуның кадәрле якынайта бер-беребезгә. Әйе. Мин аларга теге читтән генә карап йөрим, мин әйтәм, бу үзгәрә, олыгая, үсә. Фикерләү рәвеше үзгәрә. Шундый кызык, читтән күзәтәм, әз генә ялгышкан җирләрен дә турылап җибәрергә тырышам. Ч-ч-ч, әз генә, эй, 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 артыграгын дип, ну-ка, ну-ка, ну-ка дип, менә шулай иттереп кенә алып барырга тырышам, чөнки иҗат кешесе. Бу кайсы юнәлештә иҗатка тартыла, Илсөя? Режиссер булам, ди, кино режиссеры булам, ди, Петербургка китәм, ди, Аллага тапшырган. Ә үзенең уйнарга менә синең концертларда катнашырга теләге юкмы? Юк. Җырлау теләге? Юк. Андый юк. Юк. Аның үзенең карашы, ул кинолар белән кызыксына бик каты. Эстрада белән түгел. Ул дөресен генә әйткәндә, мине бик аңламый да бугай. Ярар, ди дә ул, мин җырны күрсәтәм, ярар, ярар, ярар. Матур булган дип әйтми итәм. Ярар, әйтми. Әйтми чукынчык матур булган дип, чөнки аның әйтәсе килми алай дип. Ул менә аңа каршы килә ул. Эчтән әйтсә дә, әй бит. Күңеле белән әйтсә, ул аны тышка чыгармый. Юк, киресенчә, аның күңеле әйтми матур дип. Ул аңа ошамый. Һәм ул минем күңел булсын дип кенә ул сүзне әйтергә теләми. Теләми. Үз сүзле. Бәхете булсын. Бәхете булсын. Әйе, иң мөһиме шул. Илсөя, менә бу шушы коронавирус чорында концертларыгыз тукталды бит инде. Тамашачы менә ул концертларыгызны көтә бит инде сезнең. Аларны ничек итеп җайга салып бетерерсең микән? Синең бит инде ел буена ни төзелгән. Шәхсән минем 20 зур концертым өзелде. Бу шәһәрләр, монда Түбән Кама, Чаллы, Казан, Уфа, өстәмә концертлар, башка шәһәрләр, Оренбурглар, алар бөтенесе дә меңшәр урынлык, шыгрым тулы берничә ай алдан сатылып беткән заллар иде. Без инде нишләдек? Билетларны тапшырасы килгән кешеләр барып тапшырдылар. Күбесе тапшырмады, ышанасыңмы? Ышанам. Мин шундый нык рәхмәтлемен. Бу мин сине барыбер көтәм, барыбер киләсең бит инде дигән сүз бит инде бу тамашачылар тарафыннан. Гомумән, безнең язмыш тамашачылар кулында. Мин бик рәхмәтлемен. Тамашачы шундый бер зур, аңлатып булмый торган, һәр нәрсәгә дә үзенең фикере булган көчле бер организм. Алар сине кеше дә итергә мөмкин, Алар сине әз генә тайпылсаң, бетереп бәрергә дә мөмкин. Менә мин бу сүзне Хәния Фәрхидән бер 30 ел элек ишеткән идем инде. Нәкъ шушы фикердә тора. Менә менә артистларның фикере шул инде. Әйе. Ул нәкъ шулай. Чөнки монда яшерен батырын түгел бит инде. Мәсәлән, кайчандыр сәхнә тоткан зур-зур йолдызлар, җырчылар, алар бит китеп баралар әкрен генә. Бу бит бу үзгәртеп булмый торган процесс. Бу шулай булырга тиеш. Мин дә китәчәкмен берәр кайчан. Миннән соң килгән бүгенге көндәге бик популяр җырчылар да аларның бер вакыты гына. Алар китәчәкләр. Моңа мораль әзер булырга кирәк. Бары тик шул гына. Һәм кайсы җырчының эстрадада күпме торачагын, тору вакытын, аны менә шушы тамашачы хәл итә. Зур галиҗәнап тамашачы хәл итә дә куя. Бик тиз бетеп төшүе. Син менә бүгенге иҗатыңнан канәгатьме? Бик канәгать. Миңа артыгы кирәк түгел, рәхәт. Эльза, ә менә репертуар кытлыгы бармы бүгенге көндә? Миңа җырлар язуы бик авыр. Мин бүген эшли торган авторлар бөтенесе, бөтенесе рәттән шушы бер үк сүзне әйтәләр. Нишләп соң кешеләргә барган җырлар ошамый соң сиңа, дип. Теге борыны, борын алсаң, койрыгы ябыша, койрыгын алсаң, борыны ябыша. Йә көе туры килми, йә сүзе туры килми. Хәзер мин болай иттереп җайладым. Мин үзем табам идея, ул идеяны барам, күңелем сизү буенча гына кайсы авторга бирим икән сүзләрен дип. Очрашабыз, сөйлим, эчтәге бөтен ничек кирәк икәнен юнәлеш белән сөйлим, аңлашабыз. Менә, мәсәлән, бүгенге көндә Гөлүсә Шаһбан яза сүзләрне, әйме, Айгөл Вәлиуллина яза анда сүзләрне. Ринат Галиаскаров яза. Очына чыгып бетәбез, аннан соң мин күтәреп барам композиторга. Аннары соң шушы ук сүзләрне композиторга сөйлим. Менә шундый уй-кичерешләр белән җырлыйсы килә, шулайрак итик әле дип. Шундый бик озын һәм четерекле процесс бара. Ә теге менә җыр яздым да, бирдем дә, әйдә, все, бераз анда алай түгел минеке. Менә казынып, казынып шулай. Но мин аннары шундый яратам ул җырларны, белсәң. Ул сизелә. Менә яратам, чөнки мин аранжировка ясаганда да кырыенда утырып торам аранжировщикның. Һәрбер, һәрбер ноктасын бусы болай булсын, бусы болай булсын дип. Шундый. Ул сизелә менә. хәзер бит җырчылар бик күп, ошаш тавышлар да бик күп, әй бит. Шул бер типтагырак җырлар да бик күп. Кемнән кайсы җыр җырлаганда аңлап бетерми торган вакытлар да еш була. Радио турында сүз бара инде монда. Теге телевизордан күргәндә күз белән таныр карарга була. Ә менә синең беренче шылт иткән нотаң килеп чыгышка радиода көйнең, бу Илсия Бәдретдинова җырлый торган җыр икәне сизелә. Менә шуннан ук сизелә ул. Сизелсен иде инде. Әйе. Ә мин уйлыйм, бүгенге көндә татар эстрадасы үсеш чорында. Әйе. Бик нык. Әй, әлбәттә. Миңа кайбер анда э, шәхесләр белән телгә тел килешкән дә бар, теге әйтәләр, менә яшьләрдә мәгънә юк, алар нигә тегеләй әйтәләр, болай әйтәләр, ә мин килешмим. Менә нәкъ шушылай э, чокынганга күрә генә эстрада алда бара. Мин бит башка регионнар белән дә чагыштырам. Мин бит йөрим. Һәм мин тәгаен әйтә алам, дәлилләп әйтә алам, татар эстрадасы бик күпкә алда бара башка регионнардан. Менә шушы казынганга күрә, башка юнәлешләр керткәнгә күрә. Аннан соң шундый матур гына сүз бар, э, конкуренция порождает качество. Әйме? Әлбәттә. Шундый әйберсе бар. Әлбәттә. Сыйфат арта. Нишләп әле менә мондый аранжировка менә шулай тере инструментлар белән яздырган, Әлбәттә, аның яңгырашы бүтән төрле була. Һәм калганнар да шунарга ияреп эшли башлыйлар. Әйе. Анда берсе матур күлмәк киктергән, ансы анардан да матуррак күлмәк тектерергә. Бу бит әйбәт. Әйбәт, әйбәт. Мин, мәсәлән, халык кайбер вакытта әйтә теге, әй, ятасыз инде шунда кыланышып, тегеләй итеп, болай итеп. Алай түгел. Эстрада ул менә нәкъ шундый кыланыша торган урын ул. Әй, сәхнә бит инде ул. Сәхнә ул. Ул берсеннән-берсе арттырып эшләнергә тиеш. Ниндидер хәтта кайбер очракта бәлки ниндидер көнчелек булырга тиеш. Ах, менә болай итәргә кирәк дип, яхшырак булсын дип. Шул вакытта гына була эстрада. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә кирәк? Дөньям тыныч, аяз күгем, тормышым мул. Нигә сыкрый икән йөрәк, ник күздә яшь? Булганына шөкер ит син, рәхмәтле бул. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми? Бер Ходаем күңел тынычлыгы сорый. Бәхетемнән шашып, шашып көләр чакта бер сәбәпсез үкси-үкси елыйм. Бер сәбәпсез үкси-үкси елыйм. Нәрсә кирәк сиңа күңел, нәрсә җитми? Бәхет белән тулы бата һәрбер таңым. Тоеп яшим Ходаемның рәхмәтләрен. Тик нигә соң Сыкрый йөрәк, әрни җаным. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми? Бер Ходаем күңел тынычлыгы сорыйм. Бәхетемнән шашып, шашып көләр чакта бер сәбәпсез Үкси, үкси елыйм. Бер сәбәпсез үкси, үкси елыйм. Нәрсә җитми безгә, дуслар? Нәрсә җитми? Күңелләрнең тынычлыгын кая җуйдык? Әллә инде рәхәтеннән бу дөньяның чынлап та яшәп туйдык. Яшәп туйдык, яшәп туйдык. Нәрсә җитми сиңа, күңел, нәрсә җитми? Бер Ходаем күңел тынычлыгы сорыйм. Бәхетемнән шашып, шашып көләр чакта бер сәбәпсез үкси, үкси елыйм. Бер сәбәпсез үкси, үкси елыйм. Менә бүгенге көндә татарлар Россия күләмендә икенче сан ягыннан икенче урында тора торган милләт инде без. Менә син бит инде күп йөрисең, күп аралашасың. Әллә кайдагы бәләкәй авылларга да барып җитәсең, зур шәһәр сәхнәләрендә дә җырлыйсың. Менә синең шушы дөньяга сибелгән 8 миллионга якын халкыбызга әйтергә теләгән теләгең нинди? Һәрбер концертымда Без татарлар, без бердәм булырга тиешләр, тиешбез. Без горур халык һәм безнең бик зур киләчәгебез бар, дип әйтә торган сүзләрем бар һәрбер концертта. Мин чынлап та татар кызы булуым белән горурланам. Татар кызы, авыл кызы, өстәп әйтим әле. Әйме? Һәм горурланырга кирәк барыбызга да. Менә шушы бердәм булганга гына, булганда гына безнең милләтебезнең киләчәге зур булачак. Илсөя, мин сиңа чын күңелдән иҗат уңышлары телим. Рәхмәт. Менә шушы туры сүзен, матур җырларың, менә һәрвакыт халык күңелендә үз урынын ала килсен. Әйтеп киткәнемчә, тамашачы ул артистны күккә дә күтәрә, җиргә дә төшереп куя. Менә шушы тамашачы сине һәрвакыт уч төбендә күтәреп йөртеп, рәхмәт әйтеп яшәсен. Кеше түгел бу Бәдертдинова димәслек иттереп яшисе иде. Кайча, кайчан да булса, сәхнәдән китер вакыт җиткәчтен дә, Әй, үзебезнең Илсөябез бар ие ичмасам, дип искә алырлык булсын. Амин, шулай булсын. Уңышлар сиңа. Рәхмәт. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта халкыбызның яраткан җырчысы, иң популяр җырчыларыбызның берсе Илсөя Бәдретдинова булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.